Башлана ул күлмәк, тышкы кыяфәттә, йөз, макияж, иреннәр, күзләр, кашлар һәм иң кызганычы ул килеп керә иҗатка да. Җырларга, аранжировкаларга. Сезнең моңа карашыгыз ничек? Мин менә күз уңында тотып әйткән беренче образ, хәтта сезне кабатлаучылар бар. Ничек карыйсыз? Күп без аларны күрә торабыз. Күрәбез, елмаябыз. Мин кабатлаган түгел бит, мине кабатлаган дим дә. Елмаеп куям да, битте шуның белән Лилия. Булды шундый моментлар. Мәсәлән, тәңгәл килгән вакытларда бар. Мин күлмәкне ясап битерәм име? Инде менә хәзер фотосессиялар булырга дигән вакытта гына икенче коллегам мәсәлән, шушынарга бик нык ошаган күлмәк белән кадыр чыгыш ясаганын куя. Һәм ул күлмәк минем килмичә кала. Үземне җиңә алмыйм. Кирәкми миңа алай. Каядыр, нигедер банкетларда бик сирәк кенә киеп куярга мөмкин, ул күлмәк бар бит инде, ул арзан түгел, ул күлмәк ясалган ич инде. Менә шуны кабатлаган бит бу диюләре матур түгел күңелгә. Миңа алай кирәкми. Ул бит инде менә мода тенденцияларына да ярып кабатлыйм әле дип түгел, менә